Менә ниһаять җиһанга алтын көз килде дип әйтәм. Бөтен агачлар, яфраклар кызгылт сары төскә керә. Шушы көз аенда туган Габделфәт. Аның бүген 25-ле юбилей көне. Бу юбилей көненә кем нинди бүләк ясады? Мин бүләк дидем, мин әйтәм, туган көнең белән сине җаным дип иртән торуга бүген. Рәхмәт, рәхмәт ди. Сиңа бүләк алырга әйтәм, почтадан хәбәр килдеме дим? Юк ди. Әйтәм, барасың да әйтәм. Миннән икәнне әйтәсең дә, паспортыңны күрсәтеп, акчаңны түләп алып кайтып китәсең. Иң беренче сүз шушылай булды, елмаеп бүген чәй эчтек. Мондый иртәләр алар бик еш булмыйлар, сирәк булалар. Һәм икенче елмаю бүген әтисенең туган көненә юбилейга бүләк булып, кызыбыз Әдилә белән кияүбез Айраттан зур бүләк булды. Анабыз дөньяга килде. Ул беренче роддом Чуйкова урамында, шундагы больницада бәйләде. Ул андагы хезмәткәрләрнең, андагы врачларның шундый бөтен нәтиҗә мөгамәләләренә шундый шатланып, шундый риза булып шатланып чыкты инде. Бүген менә аныгыбызга Искәндәр дип исем куштык. Хәзрәт колагына Искәндәр дип шылдаганда, укыганда, әлбәттә инде күздән яшьләр тамды. Бу инде шатлык яшьләре иде. Шушы һәммә кешегә дә шулай шатлык яшьләре генә, һәммә кешенең дә күзләрендә шушы шатлык яшьләре генә булсын. Гомумән җир йөзендә бар кешегә, барыбыз да бәхетле булыйк. Барыбыз да тыныч, матур, якты илдә яшик. Балаларыбыз бәхетле, тәүфиклы, озын гомерле, игелекле булсыннар. 25-ле мөбарәк булсын җәмәгать.